Бүгенге көндә район хуҗалыкларында 183 мең 516 килограмм сөт савыла. Узган елга караганда безнең 21 мең 393 кә арту алып барыла бит инде. Кызыл шакмаклар белән күрсәтелгән безнең слайдтагы сөт киметүчеләрне карап китсәк, безнең алдагы көнгә һәм алдагы айга карата чагыштырабыз бит инде. Игътибар белән карагыз. Һәм соңгысы безнең әнә соңгы таблица, соңгы столбец. Бер сыерга сөт җитештерү, саву. Нигез, Чишмә, Башак, Әнәк, Чишмә агрофирмасы, Нурбаян хуҗалыкларында безнең югары булып тора. Астагы хуҗалыкларда инде уртача районнан түбәнрәк торган хуҗалыклар күрсәтелгән. Үзегезнең хуҗалыклардагы саннарны карап китегез. Ә сөт сатуга килгән вакытта, Сөт сату инде Сөт безнең. буенча ни, юлда карап торасыз да инде, бер-берегезнең ничә илә хәрәкәт иткәнен. Башак безнең почти 17 тоннага чыкты хәзер, чыга. Чишмә хуҗалыгына 12 тоннадан артык хәзер бүгенге көндә сөтне бирә. Молодцы. Әнәк хуҗалыгы 35 тоннага чыгам ди бит инде бүгенге көндә. Ничек кенә булса да куябыз узган тегесен. Алда таблицаны куя. Узган елга караганда безнең ил ни? Тамыр хуҗалыгы, әйме? Әйе. Сәфәр хуҗалыгы. Так, шулай бит, әйме? Әйе. Тамыр хуҗалыгы, Сәфәр хуҗалыгы узган елга караганда бүгенге көндә пока да ким сөт җитештерә. Нәфис әйткәндәй, барыбер ул безнең өчен барометр. Бүген 195, 196 тонна. Әйбәт кенә эшләп, давай шу көннәрдә 200 тоннага безгә чыгарга кирәк син монда. 200 тонна чыгарга кирәк. Перспективага да уйларга кирәк, стратегия дә уйларга кирәк шул вакытта. И көндәлек эшне дә эшләргә кирәк инде бүгенге көндә. Ничек кенә булса да, терлек ул көн саен ашарга тели. Әйбәтләп ашатырга кирәк. Әйбәтләп ашатканда аннан бүгенге көндә нормальный сөт алып була. Һәм стратегия дә эшләргә кирәк. Бүген уйларга кирәк, киләсе ел сөте буенча ничегрәк булачак, безнең киләсе елга сөт. Шуңа күрә төзүче объектларны да карарга кирәк, планлаштырырга кирәк бүгенге көндә. Сөт вопросы барыбер беренче мәсьәлә куела торган мәсьәлә инде ул ничек кенә булса. Дәр, әйе. Сөт сатуны карап киткән вакытта безнең 172 428 Килограмм хуҗалыклар буенча сатыла. Крестьян-фермер хуҗалыклары һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар белән 212 мең 373. Зур гына күрсәткеч булып тора бу. Безнең аерма килеп чыкмасын өчен инде Меркурий белән саннарны тигезләп барабыз бит инде тырышып. Менә монда хәзер безнең таблицада күренеп тора Меркурий белән разница киткән хуҗалыклар. Сорау бирәсез хуҗалыклар, нигә болай бу диеп, Меркурийга я сөт килеп җитми дими. Безнең Гөлфисә белән иртән стыковка булсын иде. Хуҗалыкларның кем сводка бирә? Бу сан, бу саннар чагышып барырга тиеш. Ә ветстанциянең Меркурий да утырган кыз бала ул, төнге унда да ул үзенең санын алып бара. Тәк, товарлыкны карап киткән вакытта товарлык яшел графа белән күрсәтелгән бит инде. Әнәк, Алга, Чишмә, Нур, Чишмә агрофирмасы, Нигез хуҗалыгы, Наратлы хуҗалыгы, Ташкын эконом хуҗалыкларында безнең товарлылык 94 тән югары. Астарак күрсәтелгән гражданнар хуҗалыкларыныкы безнең товарлык уртача районныкыннан түбән. Сәфәр хуҗалыгы дүрт тоннада 786 килограмм сөт сата, ай дүрттә 786 тонна сөт сата, аннан соң да 87 процент товармыз. Тамыр хуҗалыгы, Тамыр, крупный Тамыр хуҗалыгы бит инде 5440 килограмм сөт сата, 85 процент товармыз булган көндә. Значит, аның да юк дигән сүз бит инде бу. Ике крупный хуҗалык, ике крупный резервный хуҗалык безнең. Икесе дә төшкәннән төшә инде. Нәрсә дип әйтәсең, башка әйтер сүз юк. 5 тонна, 4 тонна сөт, ике крупный хуҗалык. Нәрсә инде ул? Так, әйе. Безнең Актаныш сөт комбинаты, алдагы таблицаны карагыз. Актаныш сөт комбинатына киткән сөтне карап китсәк, бу түгел. Карыйм хәзер. Шушы, шул. Юк, тегесе. Шул, шул, шул. Безнең бүгенге көндә сан үзебезнең сөт комбинатына сөт тапшыру күләме артып бара. Безнең крестьян-фермер хуҗалыклары белән бергә 70 тоннага якын сөт торып бара безнең. Артуга ирештек. Инде Наратлы хуҗалыгы да бер фермасының кичке савымын шунда җибәрә башлады бит инде. Ни өчен дигән вакытта, нигә монда сатабыз без? Үзебезнең завод, эшчеләр шушында, безнең җыелып бара шактый гына эш урыннары булдырылды бит инде. Бәясе бүгенге көндә иң югары бәя санала. Шуңа күрә шушының белән эшләргә кирәк була. Разница килеп чыга башлады безнең майлылык буенча. Майлылыкка килгән вакытта лабораториясе көчле аның. Лаборатория көче була, хуҗалыкның шушы учетчик лаборанты, заводның лаборанты белән хәбәргә кереп, һәрдаим связьдә булып торсын иде. Моны завод та сорый, үзегез дә тыныч булып торасыз бит инде, әгәр дә стыковка булып чыкса. Әгәр дә ике арада разногласиеләр бар икән, кирәк икән, без, сез, әйдә, сез дә кушылып, теге, эшләп киткәндә булырга может андый нидә. Ну, без бер нидә инде, бер йөктә. Алар бездән башка, без алардан башка булдыра алмыйбыз. Шулай булгач, иң мөһиме, мин һәркөн дә әйттем, добавленная стоимость безгә кала. 400 гә якын эш урыны турында сүз бара. Шулай булгач, без алар белән, или алар бездән башка бу көндә эшне алып бара алмыйбыз ничек. Конкуренция булырга тиеш, нормальный конкуренция. Ну, без аларны сырье белән тәэмин итәргә тиеш. 400 килограмм артса да, чебеннең тәүлеклек сөт. Дә. Безнең терлек сакланышына килгән вакытта Син таблицаны әйттең ғой. Калын ба. Терлек сакланышына килгән вакытта коллегия булып үтте бит инде. Монда алдагы елга караганда безнең күп мал үтерү белән без кереп калдык. Бүгенге көндә 2021 елның 1 январына безнең 490 баш мал үлгән булып тора. Бу 5,3 процент прикладка караганда арткан. Шуңа бу саннарга игътибар итәсе була. Терлек Саннар сакланышы буенча. 24-не караганда юк ие була, мин шуңа боларны куярга куштым. Күп бетерәбез без, барыбер шуны. 3,3 процентка бара, 490 терлек үтергәнбез, әле без әйтәм, специально биргән сан, шул ук 458 Балтач, Балтачларның терлеге бездән күбрәк, алар бездән ким үтерә. Менә иң күп үтергән шулар, 458, иң күп үтерүче, менә карасаң, по-моему, бездән күбрәк үтерүче юк. Юк. Ну, мин Әлкиләр, Иләр, Минзәләләр, Алексеевскийлар белән теге чагышасым килми инде. Менә шул ук караем, Кукмара үтергән 146-ны, бүгенге көндә терлек әнә иң күпләрдән Балтач әйтеп киттем мин, 458. Ниләр, Сохранность скота безнең ни, Саба 335 бар, Әтнә 381 бездән ким аларның бүгенге көндә терлек үтерүе, алай гына әйткәндә. Ну, без күп үтерәбез. Надо булсын более-менее среднереспубликанский, более якын дидем, алдагы сайтны куям. Не буенча, лейкоз буенча. Лейкоз буенчасын куям. Лейкоз буенча бар инде. Инде куябыз. Булмас. Общественный сектор бар. Бу хуҗалыклар бит инде, менә кара да. 19,2% лейкоз бездә. Среднереспубликанский 9%. Ведущий терлек хуҗалыклары Балтаси 0, Әтнә 0, Саба 0. Так, кем анда? Кукмор 0,6. Менә бусы монысы вообще бесит инде. Без 300 тоннага да чыгарга мөмкин, 400 тоннага да чыгарга мөмкин. Ну, лейка шушылай бара икән безнең. Без беркемгә дә кирәк түгел анысы. Коршанлы менә, коршанлы инде бу, белмим, аңлатып була торган ни түгел. Узанга караганда да арткан алар безнең. Бармы тагын берсе? Бар. Бирә анысын да. Узанга караганда 17, быел 19. Анысы буенча да плюста, 19-да икән. Шул ук ведущий районнар сөт буенча берсендә дә лейкоз юк, егетләр. Кайсы хуҗалыклар шөгыльләнә дигән син? Ни? Чишмә, Әнәк Чишмә агрофирмасы, Чишмә, Әнәк Чишмә агрофирмасы хуҗалыклары безнең шөгыльләнәләр. Ну, мин тегендәй, эшләсәң эшләмәсә эш түгел. Унна фирмасы 100% лейкозлы. Бүген быел Алла бирсә, анда 100 бетә бер лейкоз калмый. Өч елда моны бер фирмада әле аны әвеш-тәвеш китереп була. Максат итеп куйса. Значит, хуҗалык җитәкчесе барысының ликвидатор, әгәр дә сөтлегене сатабыз дисәләр, уже бүген аңа ограничениеләр кертеп баралар. Болай гына әйткәндә. Моны без нитәргә тиеш. Эшләргә тиеш. Мин әйтмим бүген бөтен терлегемне чыгарып сатыгыз да яңа лейкозлы терлек алырга дип. Акыл итеп эшләгез, эшләп була бит. Нәрсәсе бар аның бүгенге көндә? Значит, сөт опять шул инде. Менә 4 тонна, 5 тонна сөт сөйләдем бит инде. Әгәр дә максат куеп, алга куеп эшләйсе икән, без запросто чистарып та тора идек. 2 ел эчендә. Болай гына әйткәндә. Бу ни? Мин дә әйттем, ветслужбага да әйттем. Һәрбер совещание терлекчелек буенча башлыйсыз лейкоздан дип. Кайда, ничек, что, к чему. Ну, бу Менә ни, аңлап бетермәслек безнең өчен начар сан. Без моны ул нидә йөрергә тиеш түгел. 200 тонна сөт сатып, савып, менә ул 19% лейкоз белән без никә утырырга тиеш түгел. Инсектор 8%, анысы да кагыла. Анысы инде среднереспубликанский рәкамы күрсәткечләр. Ну, анысы да безне бизәми. 8,1% среднереспубликанский җыйдәдүк. Инсектор тоже давай чистарынырга кирәк. Лейкоздан. Давайте. Беребезне дә бизәгән булсаң. Шуңа күрә ни, эшләүнең уже ни калмый, мәгънәсе калмый. Әгәр дә без лейкоз белән һаман шулай утырабыз икән, шул дәрәҗәдә мәгънәсе калмый калган әйткәндә. Шуңа күрә ассызыклап әйтәм, хотя күп сөйләйбез инде без, но миңа кажется, эшләп була. Рәхәтләнеп чистартып була, просто максат куярга кирәк. Системно эш алып барырга кирәк. Шул, бетте китте. Башка